إن الحمد لله نحمده ونستغيره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال عليه الصلاة والسلام إذا قام أحدكم من النوم فأراد أن يتوضأ فلا Юдхил ядаху фил инаи хатта яғсил ага. Пиамбарибы саляллах алейхи васалам айтты, агер бігаргыз, ягысынан уянып тахарат аларға тилийкан, тахарат аларға тилийкан, кулын тахарат алатыран саудка батырғаншы, башта бұ куларын юсын. Башта бұ куларын юсын. Яңи, бұ ненде ішракта? Башта әгер син тахаратны бірер сауттан су алып шылайтырб тахарат аласын екен, қолуна бірінші батырғанши башта йоуырға керек. Әгер сен краннан тахарат аласын екен, бізді білябіз, тахарат алғанши қолуну йоу, ол суннат болып тыра. Тахарат алғанши қолуну йоу, сан суннат болып тыра. Бу хадисттен, Бу хадисдән күребез, агар син yıҡыдан тиросникен, yıҡыдан уяңгас, агар син краннан тахарат алсаң икән, кулыңны юусе бу ишратта ваҗиб булып тора. Кулыңны бу шата ваҗиб булып тора. Обязательно. Ваҗиб ите обязательно. Фа иннаху ла ядри айна батат ядху ва ла галя ма вадәаһа. Пиғамберис саллаллаһ алейһи ва сәлләм әйтти: Шінкисізнің бігіз дә білмейдей йықлағанда қаоя болдысының бұ құларығыыз қоясананы қойдығасы. қоя болдысыны бұ құрыызз қояссананы қойдығаыз. Йықы йықы бүмкідәлі ғалименәр йұқу дүррыс аңлақмай берә алмайлар. Бұ алақның бір м мажжасы. күші, кіші й қояның кә жаны Шұа көә Пәм бәріізз әйттейкен қоя қоя булган ук куллар. Әлбәттәле башка дөнья бар. Әле джиннәр дөньясы бар. Фәришталәр дөньясы бар. Һәм башкасы, һәм башкасы. Шәңкәр пәйгамбәрбез безгә әйтте икән, без моны кабул кылабыз. Без моны кабул итебез. Һәм шулай ук пәйгамбәрнең башка әмерләрен әйтте икәбезгә, без аны кабул итебез. Аңласак тыгын, бер кеше, булган bir кеше. Бу Bu хадисне ишеткәш тәкәбірләнеп әйтә. Мин үзенең кулларымның кая икәнен беләм дип тимне ди. Мин үземнең кулларымның кайда икәнен тимне беләм дип әйтә бу кеше. Галиннар әйтә, бу кеше көннәрдән бер көнне уяна һәм аның кулы тирсәккә кадәр үзенең артқы юлында. Аның кулы тирсәккә кадәр артқы юлында һәм табиблар гаҗәпләнә, аңа табиблар, "Ничек аның кулы шунда кергән? Нишек аның кулы шунда кергән?" Хам бу, бу, пигамбар бизнес, сыннет на корше клинен, не тижесе. Аллах букешене, пигамбар бизнес, сыннет на корше клинен, шлой тубенсите, шлой тубенсите, хам кимгене, ниндигене, кше, пигамбар бизнес, сыннет на корше клинен, пигамбар бизнес, хадис ларам кобул калмейкен, Аллах хам тубенсите шек. Хатрилисмис, мы знаем, что мы не можем быть Һәм бер кеше сул кул ашап утыра. Бер кеше сул кул белән ашап утыра. әйтә: "Суукны ашыма оң қолуң белән аша." Оң қолуңдан аша. Чөнки ашау sünнәт булып тора. Нәрсә диде кеше? "Такаберленеп, мин оң қолуң белән ашы алмыйм ди." Ягъни, "Мин суукны ашага иләшкән ди." Пигамбәрбез җавап бире: "Һәм ашы алмаячаксың." Хәм ашый алмаячаксың ди, хәм әйтәләр бу кешенең шушы хәлдән соң бу кулы, уң кулы хәрәкәтсезгә әйләнә. Уң кулы хәрәкәтсезгә әйләнә. Шуңа күрә пигамбәрбезнең сүннәтенә каршы килү бу бик куркыныч. Бүген безгә җиңел, без әйтәбез, пигамбәрбез бит бі, булай эшләмәгән. Пигамбәрбез бит фарз намаздан соң зикр кылган, Аллаһны зикр иткән, намазын укымаган шунда уктырып

Әйткәндә дә шулай дип ишләргә, шулай үш килә, ә сине ишетми. Һәм шунлыкта бу бик куркыныч. Шунлыкта бу бик куркыныч. Шуңа күрә без пирамидабыздан хадис килә икән, без аны кабул кылабыз. Әйтте икән пигамбарыбыз, масх кылганда аякка, аякның үскүлешеннән масх кылырга. Нигә үскүлешеннән икән, нигә аскы үскүлешеннән? Без аны аңламыйбыз. Без аны әйткән икән, булды, Әйе, біз. безгә ниндер хөкемнәр аңлатылган, ә ниндер хөкемнәр аңлатылмаган? Ниндер хөкемнәр аңлатылмаган?

Bu borçluk Allah'tan